Исәнмесез, Сурдан тур эфирда Татарстан хабарлары студиядә Айгел Бәдретдинова бүген программада. Татарстан коткаручылары Россиядә иң яхшылар рәтендә. Давать нужно тем, кто может реально этой техникой пользоваться. Бүген йылы хезмәткә нәтиҗәләр ясалдыкан бүләккә яңа машиналар. Болар хакында тулырак Нияз Рахман. Казанның темир юл хастаханасында аурулар туңа. Медицина учреждениесе ни сәбәпле жылы белән тәэмин ителмәгән. Проблеманы Ләйсән Сабирова өйрәнде. Мәктәпкә ярдәм итү һәм ришвәтчелек арасында шик бармы? Әтиеннәр безне аны белергә тиешләр, һәм үзләренең хокукларын, һәм үзләренең нәрсә тиеш икәнен дә эшләргә тиешләр. Ата-аналар һәм белгечләр фикерен Динә Хисамдинова тыңлады. Футбол буенча дөнья чемпионатын Россия президенты сайлауларын тәэмин итү халыкны янгыннан саклау гадәттән тыш хәлләрне булдырмый калу. Бүген Татарстан коткаручылары быелгы эшчәнлегенә нәтиҗә ясады һәм шундый яңа бурычлар алды. Ә сафны ныгыту өчен машина паркын яңарттылар. 20 техника хәзер алар карамагына күчә. 2017 елда республиканың гражданнар оборонасы һәм гадәттән тыш хәлләр министрлыгы илдә иң яхшы хезмәт буларак таныла. Алга таба тотрыклыкны ничек сакларга җыйналар болар хакында Нияз Рахман. Илнең иң яхшы коткаручылары уңайлы шартларда эшләргә тиеш. Быел дәвамында инде 3-нче тапкыр Татарстанның гражданнар оборонасы һәм гадәттән тыш хәлләр министрлыгы яңа техникага ия. Барлыгы 20 берәмлек транспорт, бу яңа сүндерү машиналары, башка төрле транспорт чаралары. Аларны яңарту өчен быел федераль һәм республика бюджетыннан барлыгы 127 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Давать нужно тем, кто может реально этой техникой пользоваться. Шулай ук чарада катнашучылар үз хезмәтләрен башкаруда вафат булган коткаручылар һәйкәленә чәчәкләр салды. Югары уңышка ирешү өчен нәтиҗәле эш күрсәтү кирәк. Быел исә Татарстан янгын сүндерүчеләре 3,5 кешегә ярдәм күрсәтә. Шулар арасында 190 кешенең гомерен коткаралар. Моннан тыш 2 миллиард сум күләмендә шәхси милек сакланып калган. Янгын чыгу очраклары Аксубай, Койбыш, Күкмара, Балык, Бистәсе, Тләче һәм Ютаза районнарында арткан. Үлүчеләр саны буенча да кара исемлек бар. Улю очраклары Казан, Алексейск, Әлмәт, Лайыш, Мамадыш, Мүслим, Нурлат, Петрәч, Саба, Тіләше һәм Шистай районнарында артты бирдәге җитәкчеләр белән бу аяныч күрсәткечләр хакында ныклы сөйләшү алып барырга уйлыйбыз. Коллегия барышында киләсе елга булган бурычларын да билгеләделәр. Ике яңа сүндерү коткару бүлегенә капиталь ремонт ясау, Залесный бистәсендә яңа часть төзү һәм автоном кисәтү җайланмаларын урнаштыруына дәвам итәргә кирәк. Күптән түгел ил президенты Владимир Путин да коткаручылар алдына 1 мартка кадәр гадәттән тыш хәлләр вакытында гражданнарга мәгълүматны тиз арада җиткерү системасын булдыруны бурыч итеп куйган иде. В будущем году в Казани примет матчи чемпионата мира по футболу. В 2019 году мировое первенство WorldSkills. В 2022 году чемпионат мира по плаванию на короткой воде. И наша задача провести их на самом высоком уровне и самое главное обеспечить безопасность. Коткару гына түгел, фаҗигаларны булдырмауда төп максатларның берсе. Агымдагы елда суга батучылар саны республикада 3 тапкырга кимегән, ә урманнарда кызыл әтәчнең бәхеткә инде 7 ел күренгәне юк. Нияз Рахман, Әмир Залюшев, Яңа Гасыр каналы. Горурлык хисе һәм күтәренке кәйф белән бүген Казанның Тимир юл вокзалында Советлар Союзы герои Борис Кузнецовны каршы алдылар. Җитәкчеләр, дистәләгән яш гвардиячеләр һәм яш армиячеләр. Кичә ул Мәскәүдә Ватан геройлары көне уңаеннан оештырылган бәйрәмдә катнашты. Россия президенты Владимир Путин Кремльнең Георгиев залына 300-гә якын Советлар Союзы Россия геройларын җыйды. Анда Татарстаннан Борис Кузнецов белән бергә Россия герое Александр Супанинский да чакырылды иде. Супанинский Мәскәүдән иртәгә киләчәк, ә бүген кайткан Борис Кузнецов туган көн алдыннан әлеге сәфәрнең онытылмаслык вакыйга булуын яшерми. Встреча, которая произошла в Кремле. Кремльдә узган очрашу безнең өчен бик мөһим вакыйга булды. Татарстанлылар исеменнән миңа хәтта чыгыш ясарга туры килде. Бер юлы 10-нан артык телеканал төшерде. 18 декабрьдән Россиядә рәсми рәвештә сайлау алды кампаниясе башлана, димәк дүшәмбедән президент кәнәфиенә дәгъва кылучылар үз кандидатурасын тирки һәм агитация башлый ала. Россия Үзәк сайлау комиссиясе мәгълүматлары буенча әлеге сайлауда катнашырга 23 кеше теләк белдергән исемлектә президент Владимир Путин, журналист Ксения Собчак, сәясәтче Андрей Богданов, КПРФ башлыгы Геннадий Зюганов бар. Россия президенты өчен тавыш бирү киләсе елның 18 мартына билгеләнгән. Киләсе атнадан Үзәк сайлау комиссиясенең мәгълүмати белешмә үзәге дә эшли башлаячак. Сайлаучы үзен кызыксындырган сорау буенча шунда мөрәҗәгать итә ала.
Башка яңалықларға Қазаның темір елға сахнасында дәуаланушы аурулар туңа. Олар біздің редакцияға шалтыратып, шунды боршуын жеткірді. Неврология бойынша дәуаланырға келген пациентлар хастаханадан салқын тидіріп қойтудан қорқа. Әмі барлық палаталарда да хәл бір өктірлі түгіл дейлер. Түләулі кабинетларда жылы енесі бар. Хастаханада бұшылай дәуаланушыларға мінәсәбет шыннан да салқын ма? Сұрауға жауап Нәлесен Сабиров өзледі. Эсте жылы кофта, аркада шел, аякта жылы башмак. Бүтенше булмай, бүлмеде жил унидилер. Баршылудан кон басымыда. Инфаркт белән хастаханага эләккән Галина Чеснокова 14-нче палатада озак ята алмый. Аны икенчесенә күчерәләр. Холодильник. Я даже не предупредил, что там будет холодно. Палатада салкын булачагын кисәтмәделәр дә, анда бит җилләр уйный. Әлдә шунда авырулар ята. Тилне торырлык түгел иде бит, коридорга чыгып җылынырга туры килде. Әмма салкын урында буш тормый, икенче авыруны салалар, температура 17 градустан артмый. Без килгәч хастахананың баш табибы палаталарга үзе керде. Стоят-то горячий вот этот душ. Оның артынан ок жылыту жайланмасында алып келделер. Жылыту системасының искеруен мұнда яшырмелер хастахана тізілгенге 50 ел. Үскінін үзі көріге туры келгенге тұрбаларыны тезгіне яңартырға ақша жеткіріп болмай екен. Әмі жетекшілік сөзлерінше салқын шапалаты кін дізгі стационарға ғына есеплінген. Ғарше аурулар мұнда түнде ұздырабыз дей. Это не страшно. Мы это положение исправим. Одна батарея засорилась. И так получилось, что кому-то, конечно, было холодно, не понравилось. Жылық беру мәселесін бүгін ертегә хәл итергә шандыралар. Тұрбаларын алмаштырған ұшақта ауруларыны бүтен палатыға көшіріге тұр келешек. Авария бригадасы шақырылған, біз барында оқ пациентларыны екінші палатыға көшіріге әзірленіп қолдылар. Әлігі мәселені күзетіп тұрашақпыз. Лейсан Сабиров, Елшат Мұхаммедов, Яңғасыр каналы. Хәмінә кешмен хастахана жетекшілігі хәбәр етуінші, олар прокуратура хәм Роспотребнадзор білгішлерін шақыртқан. Олар енесі температураны нормада деп таба. Бұл темаға біз дүшенбі күні қобат айланып қойтырбыз. Утны суны оққан тұрбаларыны кешкен Қазан пенсионерінің фатырында келіп шыққан коммуналь проблема бір елға созыла. Түбеден оққан су, шіріген канализациядан келген сосы естен қытылу үшін Бейік Отан соғышы ветераны Вера Липовая идарәші компанияға енді узған елінің сентябрінде мінәжағат етті. Әмі коммуналь қызметкерлерінің қобат-қобат келулері уәғдәләр білен ғына түгелленген. Ярдәмні башқа жерден сұрарға тұры келе. Ветеранға кім болышқан? Алдағы материалда. Досталось всего мне. Вот оно. Курск дуғасындағы бәрілішті қотнашқан артиллерист бұларақ фашист самолетларын еуеткен, харби батырлықлары үшін медаль алған. Қызғаныш тиғанға тыныш тұрмышта да күрешірге тұры келе. Бұйылы коммуналь қызметкерлер білен. Бұл салқын су тұрбасы, мұнысы мене қойнарындықа, олар шіріп-шіріп біткен. Түшемлері гүл еуіш, тұрбалары тиші, қоннан нашары іскеле, шынды дүрт фатырының хұжалары идарәші компанияға 2016 жылының сентябрінде өкмірі жағат еті. Нәтиже ең. Бұйылың апрелінде тағын тұрбаны алыштырға уәғде айтелер, әмі үш қозғалмай, сәбәбін идарәші компаниядан біліштік. Икінші қаттағы фатырда ятақта ауырып ятушы бар еді, шуңа онда кіріп болмады. Әмі фатыр хұжалары енді май ойында өкірерге мүмкін еді дейлер. Идарәші компания білен сейлешуден мәғіне юқлығын аңлағаш башта бірдем Россия партиясының қабыл ету бөлмесіне мұражағат етелер. Анары республика президентіна хат язалар. Біз оның интернет бетінде 22 июнь күніне қораған «Хәтерлим болышырбыз» деген язма көрдік. Бізге де ярдәм етер деп ұшандық. Әмірі ұзақ уақытта өтмей, ішің алдында 6 июль күні ішілер башланашақ деген білдіру барлыққа келді. Тұрбаларын 2 күн ішінде олыштырып көйділер. Ескілері қорқыныш түш көбік фотосүретлерді әгіне қолған фатырда бүгін яңа пластик тұрбалар хәм канализация. Во-первых, и вид эстетичный, и во-вторых, как бы не течет ничего. Очень даже хорошо. Тілесең мақсатыңа ерішерге мүмкін. Соғыш ветераны хаманың қызы мұңа өз мисалларында инанған. Республикада ярдам қолын созарға тілеуші хәр уақытта болашақ дейлер. Айгүл Бәдрадинова, Лина Зиннатуллина, Ренат Сафин, Яңағасыр каналы. Халық күтіп алған яңа зоопарк Қазанда келесі елінің май ақырында ашылашақ. Монтаж ішілері енді түгелленген, қазір мақсус бизәл үш керек. Мұның білен Россиде бары тек 2 компания шығылене Қазан зоопаркын бизәуге Мәскәу ұйышмасы олынашақ. Келесі жәйге зоопарк өз ішіклерін ашарға тиеш. Бүгін бұл хақта Татар информ мәхлумет агентлығында түзіліш министр орынбасары Илшат Ғимаев хабар етті. Ол дәулет программаларының өтеліші хақында да сіледі. 2017 жылда 7 яңа балалар бақшасы, 42 фельдшера кушер пункты, 131 спорт құрылмасы түзілген. Қолданылышқа тапшырылған объектлар саны артуы сыйфатқа тәсір етмей, дейді министр орынбасары. Біз бит ашық бастамаймыз, біздің бар программа. И когда у сегодняшнего программы уже было никогда кабутля вкарану карала брешонка уже было никогда башана проект на стадилара она сум уже бил башен да без
торги уткада башланкура. Без нового вакыт жете түзерге качественно и вовремя. Балалар үшін оңай шартлар болдыру мәлейінде ришвәтшілік мен мәктәплерді оқша жиының схемасы өзгәрі. Қазір аны білім беру учреждениесі жетекшілігі түгіл еш қына шулуғы ата-ана комитеті вәкілләрі тәләбі дейкен. Бұ мәселе бүгін мақсус ұйыштырылған ата-аналар отырышында көтерілді. Ришвәтшілік білен мәктәпте ердем ету арасында нинди ойырма бар. Шиклеріні кімнер белгілі дин әксәмі дин башыларға тұрышты. Купите нам какой-нибудь костюм Деда Мороза и подарите. Мы вас всю жизнь помнить будем. Бұл қалыпта зұр шаушы құптарған сыңғы шырақларының бірсі. Видеода Оренбургтағы 86-шы номерлі мәктепті ата-аналар жиылышы. Бірдегі жетекшілік хәм ата-аналар комитеті вәкілләрі балалар үшін керек керекларға ақша жиырған дейді. Бүгін бұл мәктеп директор енді ішінден алынған. Ата-аналар оны яқлы, енесі өзі біз ярдәм етерге тіледік, директор ғайыплы түгіл. Шамил Шихапов та мәктеплерге ярдәм ету хәм ришуәтшілік арасында ғадетте тигізлік білгісі қойыла деп санай. Ол үш бала атасы. Білім беру учреждениесіне ата-аналар дан ярдәм килеп тұрмаса, иң беренче ширатта балалар зыян күрәшәк дип фикер йөртә. Проблемы связаны не с тем, что... Мәсәлә мәктәп ярдәм сораудан түгел, ә кайбер ата-аналарның моңа булган мөнәсәбәтеннән кискенләшә бит. Кайберләре ярдәм итүне бик авыр кабул итә. Ярдәм белән ришвәт арасындагы шикләрне бүген махсус оештырылган ата-аналар өчен интернет җыелышта карадылар. Татарстанда мәктәп һәм балалар бакчалары җитәкчеләре тарафыннан мәҗбүри акча җыю очраклары кимегән. Ләкин хәзер бу эшкә ата-аналар комитеты алынган. Татарстан фән һәм мәгариф министры урынбасары Гөлнара Габдрахманова сүзләренчә, аларны җаваплылыкка тартып булмый. Ата-ана хукуклары турында кагыйдәләргә 1976 елдан бирле үзгәрешләр кертелмәгән. Бүген бу өлкәдәге күзәтчелек һәм тикшерү департаменты Россия мәгариф министрлыгыннан шуңа игътибар итүне сорый. Шуңа күрә ришвәтчелек белән финанс ярдәм арасындагы шикне дә билгеләү катлаулы. Быел департаментка 400-дән артык мөрәҗәгать килгән. Җаваплылык барыбер директор өстендә кала, ди министр урынбасары. 40-дан артыграк безнең җитәкчеләр бүген көндә дисциплинар тартылдылар, дисциплинар ответственностьқа. Аларның күбісі шуның яртысы ақшаны қайтардылар әтиянелерге. Хәм инде біздің аны бойынша иң бірінші Қазан тұра, аннары Шаллы. Ата-аналардан мәжбүри ақша жиялар деген хәбәрләр ғадәттә аноним килеп йөрешә. Татарстан фән һәм мәгариф министрлыгы мондай ишракларга күз йоммаска киңәш итә. Барлык мөрәҗәгатьләрне мәгариф өлкәсендәге күзәтчелек һәм тикшерү департаментында кабул итәләр. Динек Самдинов, Евгений Максимов, Яңа Сыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Балалар үскәч кем булырга теләй? Күңел белән шофер булам, сәфәләргә мин чыгам. Киләчәккә юлламасы шинене конкурсы нәтиҗәләрен Шулпан Касымова тыңлады. Казанның үзәгендә казы мәсе гөрләде. Казанаты катлан булар. Өмәдән Руслан Хысынов. Рустам Милханов бүгін Қазанның яңа тізіліш объектларын қарады. Олар шәһәрнең тарихи урамларында орнашқан. Татарстан президенті башта Хади Атласи урамындағы 4 қатлы йорт белән таныша. Аның бірінші қатлары иҗтимағи туклану һәм сәүдә урыннары өчен тотылачақ. Рустам Милханов Калинин урамындағы 8 қатлы йорт янында да тукталды. Ә менә Нур Баян урамындағы 6 қатлы һәм җир астлы парковкалы йорт проекты төзәтелгән. Элегрәк Рустам Милханов аның тышкы ягына үзгәрешләр кертергә тәкъдим иткән иде. Тикшерү барышында барлык проектлар да хупланды. Қойсы хынер қызықлыра хәм популяр. Келешекте комбайншы сыйыр сауышы нинди технологиялар кулланып ішлер. Мұны мәктеп оқушылары келешекке юллама деп аталушы ижады ярышта атасы верлей. Иң яқшы үш авторларын бүгін Қазанға шақырдылар. Форсаж картин күзәгінде тағын бір хиялары тұрмышқа ашты. Шылпан Қасымова репортажы. Күнел білен шофер болам, сафелерге мен шоғам, тірлі шахырлене ұрап, туған яққа юл тұтам. Наил Набиуллин шығыр язу номинациясында икенче урынны яулай. Ижатышы белән ул кичкенәдән шығырләнә. Үзенең хис кичерешләрен ике телдә дә белдерә. Шығырлары күбесе табигать һәм әнисе турында. Әниемне яратам, шуңа аңа шағырлар язам. Үзе үскәч табиб буларак хыяллана. Кем булышты? Наил. Врачом? Врачом. Коллега тогда мой. Быел киләчәккә юллама конкурсында балалар аеруча актив булды ди оештыручылар. Бәйгегә 8-гә якын эш кабул ителгән. Балалар үзләренең фикерләрен иншалар, шигырьләр, рәсемнәр һәм видео язмалар аша белдерә. Авыл җирлегендә яшәүчеләрнең эшләре күбрәк комбайнчы, машина йөртүче, сыер саучы, зоотехник, хайваннар табибы кебек һөнәрләр турында булса, шәһәр балалары табиб, социаль хезмәткәр, укытучы, төзүче хезмәтләрен тасвирлый. Үзебездә шок каттык, ул робот Дойер дигән
бір профессияға бағышлап, бір малай шынды өзінің сочинениесін язған. Үш біткеш ойнарға яры, конкурс тәмам, нәтижелер білгілі, демек, ел итерге уақыт. Машина юртышы бұларға тілеушілер үшін бұй яқшы мүмкінлік. Олар бүгін әлігі ұзыш техникасына отырып, өз мүмкінліклерін сыны алды. Үйіштұрушылар сәләтлі балаларының барысына да картинг тайыру бәқытін бөлек етті. Шулпан Қасымова, Данил Филатов, Яңа ғасыр каналы. Инди хенер алған соң шуның бойынша эшләргә вуз тәмамлаган егет кызлар үз белгечлеге бойынша урнашсын өчен закон проекты кирәк. Дәүләт советы каршындагы яшьләр палатасы вәкилләре бүгенге утырышта шушы мәсьәләне күтәреп чыкты. Алар фикеренчә, хәзер яш белгечләрне яклаучы программалары юк. Бөтен җирдә тәҗрибә таләп ителә, шуңа дипломны яңа алучы кая урнаша ала, шунда эшкә бара. Бу мәсьәләләрне контрольдә тотучы закон проекты яисә хөкүмәтнең программасы булса, әлеге сорауларны хәл итү җиңелрәк булыр иде дип саный яшьләр палатасы вәкилләре. Бүгін Қазанда бірінші тапқыр Идел бойы неврология форумы өтті. Анда елдің бұл үлкедегі ең алдыңғы білгішлері жиыла. Екі күн ішінде экспертлар нерв системасы ауруларын дәвалау юлары турында сөйлешәчәк. Қазіргі күнде табиблар бұл шерлеріне генетик шырда ұқ белгілей ала башлаған, ләкин пациентлар көбішірақта медицина учрежденияләріне уақытында мүрәжәғәт итмей, әбу өзлігулерге китерә. Татарша яхшы белгән өчен 50 мең сум акча. Татарстан Яңа ғасыр каналында чыгучы переведи татарша өйрәнәбез тапшыруы җиңүчесенә әлә шундый бүләк тапшырдылар. Мондый бәхеткә Гөлчәчәк Шәриева ия булды. Ул Чаллының заман яшьләр үзәгендә укытучы булып эшли. Гөлчәчәк җиңүчеләр белән дә уртаклаша. Тапшыруга килгәнче озак вакытны китапханәдә үткәрергә һәм күп кенә дә әсәрләр укырга туры килде ди. Я вас поздравляю. Җиңүчегә корылган уен ул шулкадәр психологиядан да уен барышында шулкадәр кичерешләргә бай уен булды. Җиңеп чыгуым белән мин шуңа хәтле горурланам. Барлык оештыручыларга һәм мине миңа көч биреп торган, минем өчен җан атып торган барлык туганнарыма, барлык әти-әниемә һәм иң беренче чиратта үземнең беренче укытучыма һәм татар теле укытучыларыма бик зур рәхмәтемне җиткерәсем килә. Алар 6 яшьтән үк театр дөньясына гашык спектакльләрдә катнашалар, рольләр өйрәнәләр. Бүген Сәйер мәктәп театрлары республика фестивале җиңүчеләре билгеле булды. Оештыручылары Татарстанның мәгариф һәм фән министрлыгы белән Сәхнә, Салават күпере журналлары, иң-иңнәр дип табылган нәни артистлар үз осталыкларын Әкият Курчак театры сәхнәсендә финалда күрсәтте. Алар белән хәбәрчеләр бездә очрашты. Бу бит нинди зур бәхет! Шымада, безнең эшебезне балаларыбыз дәвам итә! Фестивальдә катнашучы балаларга татар театрының беренче корылгачлары Сәхип Җамал апалары Волжская труппасы Хәйр Фатиха бирде. Сәйер труппасы куйган Галескар Камалның беренче театры белән бүген сәхнәдә Казанның 6-нчы гимназиясе укучылары. Алар быелгы фестивальдә гран-приға лаек. Мин артист буласым килә. Минем кумир Эмиль Тарипов, миңа бик ошый аның уйнау бик шәп. Тагын бер гран-при иясе Сабаның 3-нче номерлы балалар бакчасы нәниләре. Алар татар халкының алтын бөртек әкиятен әзерләгән. Фестивальдә 6-дан 17 яшькә кадәр балалар, быел ул катнашучылар санының күп булуы белән үзенчәлекле. Былтыр 200 бала булса, быел 600-гә якын. Алар бар республикадан җыелган. Фестивальнең төп максаты туган телгә, мәдәниятебезгә мәхәббәт тәрбияләү, рухи мираска игътибар арттыру. Сәхнә, сәхнәнең матурлыгы баланы үзенә тарта. Бу бик әйбәт. Бу болгар заманда баланың матурлыкка тартылуы бу бик әйбәт. Икенче генә сезон булса да, бу фестивальне яшьләр һәм балалар һәм яшьләр фестивале минемчә моның киләчәге 2 еллык кына түгел. Фестиваль тамам җиңүчеләр билгеле барлыгы 20 номинация. Инде бүген үк кайберәүләр киләчәкләрен сәхнә белән бәйләргә теләк белдерде. Гөлназ Гыниятова, Александр Вальнов, Яңа ғасыр каналы. Казанга кил дә каз өмәсен күреп кит. Бу шаяру түгел, туристларга тәкъдим ителгән яңа ял программасы. Бүген Казанның Иске татар бистәсендә каз өмәсе гөрләде. Барлык йоласын туры китереп уздырдылар. Халкыбызның иң күркәм кышкы бәйрәменнән Руслан Хисендинов. Гүзәл туташ һәм ханымнар җыр сузып, каз ел кыйкышларны Әтнә районыннан алып килгәннәр өмәдә барсында йоласына китереп башкаралар, йоннан арындырылган түшкәләрне әйбәтләп юалар. Хуҗаларга бик изге теләкләр теләгәннәр. Шулай булсын, дөньяга тыныч булсын. Амин, шулай булсын кызлар. Киләсе елга да казлар күп үсүен теләп, менә шулай теләк теләп, каурыен җиргә тараталар.
Қазының қанатын еңін бірсінде әрем итмелер әтек еңіннан мұна шындай бірсінден бірсі мотор мінбәрлер ясылар. Бүгінгі қаз үмәсі еласын көріге қазан халқы білен бірге туристларда келген қарқын бұрынғы ела турында білгенлерін іскәт шыре. Ел қидырек өзі біз ауыл жерінде ол бік мотор ғадәтлер едейінде. Қаз ел күлуары, мұна қансет көйулары ұшады. Аллаға шүкір, бік мотор, бік ұшат. Мұна бік күңілі болды. Қазларын ішкәрті бітіргеш, құймақ білен шей ішіп алырға да бұла, әр кімні қунақ етелер. Қаз майы өзіне көрі тәмлі бітіл, аның құймағы да екінші түрлі тәмі де. Шыңа көрі біз енді қаз өмесінден майларын күтіп алабыз, әм алып алардан құймақ пішірі башату өзіне көрі бір ела. Қазыны өстіру әлі бік дұр қызмет бітіл, біздің халықның енді сұлтырышлығы, ұңғаңдығын тұрында сөйлеп етінді. Анар қаздан бітәлі, ол бітәлі, ол ең деликатес бітәлі бол. Әйінді әзір қос түшкәләрі ресторанға азатылдалардан тәмілі бәліш әзірленешек, ескі татар бестесінде қос үмәсін келесі елға да ұздырмақшылар. Руслан Құсынджинов, Марат Зайдуллин, Яңаға Сыр каналы. Әлігі сағатқа үшінді мәқлімә спорт неңалықларын менім коллегім Илдар Сафиулин жеткірір. Илдар, қайырлы кеш. Қайырлы кеш, Айгел. Қос үмәлері яңа ел алдынан өзіне көрі бір бәйрәм рухы істі. Спортта нендей қызықлы яңалықлар бар? Біздің хоккейшілер Мәскеуде өз жарыста бірінші жеңулерін бәйрәм етті. Мұнан тыш басқа түрлерде Татарстан спортшылары оңышларға ерішті. Бұлар хақында қысқа рекламадан соң Яңа ғасыр каналында ғана қалыңыз. Огромный ассортимент портьерных тканей, постоянное обновление коллекции, портьерный салон «Феерия». Риша Тахватуллин, Йона концерт программы с 7 январ мирный, 8 юдина, 9 лоеш, 10 еш люзен, 11 юность меданец сурая, 18 19 орша, 22 23 болтаж, 24 25 соба, 29 30 январ кукмара. 20-сіннен 30-шы декабрға қадар Кариф театрынан яңа ел күштенеші, яңа тамашалар. Куян Эдвардың ғажайып саяхаты спектакліні әм Қыш Бабай білен біргеліп әкия дүниясына рәхим етігіз. Белкада зур тошламалар. Германия һәм Грециядан сыйфатлы шәшкі туннарына 50% тошлама. Белка, Татарстан жиде. Мәскәүнең Никулин циркы тәкъдим итә. Карина Артур Багдасаровларның яңа ел программасы. Планета 13. 29 декабрьдән башлап Казанда, Татнефть аренада көтәбез. Фердус Тимаев сезне үзенең концертларында көтә. 17 декабрь Самара, 18 Тольятти, 23 Екатеринбург, 24 Первоуральск, 25 Аракаева, һәм 26 Азигулова. Иномарка по цене отечественной? Да, если это Datsun. В декабре с новогодней скидкой до 80 тысяч рублей. Звони в автоцентр «Марка». 4 5 3 7. Қолығыра Татар жүрі фестивалінді кімнер нешік жүрлейсін келеп қора. 16 декабрь. Пирамида. Нужен новый автомобиль? Приходи, поторгуемся. Новогодняя скидка на Nissan 250 тысяч рублей. И это не предел. Звони в автоцентр «Марка». 4 5 3 1. На предприятии «Челны Кировец» полностью переберут ваш трактор, заменят износившиеся узлы и агрегаты. Предприятие «Челны Кировец». Легендарному трактору вторую жизнь. Россияның хоккей бойынша Олимпия жилма командасы Норвегия жилмасы білен иптәшлерше ойын өткерді. Ақбарыс клубынан Владимир Ткачев овертаймда жеңу голын кіртті, нәтиже 4-3. Қазір хоккей темасы білен девам етеміз. Бұл күндерде Мәскеуде Еврохоккей турының шираттағы этабы бары. Россия башқаласындағы қолағыра турнирда күш сынасуға Чехия, Финляндия, Канада, Швеция һәм Көньяк Корея хоккейшылары келген. Бірінші ойында боз хужаларына ғәмәлдегі кубок иесі шведлар белән күш сынасуға туры келді. Әлеге очрашуда Олег Знарук ойыншылары 3-1 күрсәткіш белән жеңуләрін бәйрәм итә. Иртәгә россияләр Канада командасы белән шираттағы сынауын үткәрәчәк. Қазанда ТНХ қағидалары бойынша дүние чемпионатының 10-шы сезоны төгәлләнде. Татнефть аренда үтәдә кискен ярышлар күзәтелә.
Рингта барлық сайлап алу этапларын узған иң күшті бахадирлар шығыш ясай. Хәрбесінің мақсаты чемпион есіміне ие болу. Кискен бәйгелерді Голландия, Греция, Латвия спортшылар білен бірге Россия данын яқлаушы Илья Фримановта жиңушілер рәтінде. Мұндан тыш Турпал Такаев білен Хаял Джанеев қалабу кеште тиңнер табылмады. Татарстанда шаңғы спорт белән шөғылләнү һәм чемпионлыкка ирешү өчен дә яңа мөмкинлекләр арта бара. Кышкы спорт төре белән шөғылләнүче Зәй районы халкы өчен бүген зур бәйрәм, барлык таләпләргә туры килгән заманча спорт базасы кулланышка тапшырылды. Шаңгычыларга барлык уңайлыклар тудырылган. Монда 3 спорт залы, методик кабинетлар, тренер бүлмәләре, шаңгыларны майлау хәтта саунага кадәр бар. Тантанадан соң шаңгычылар трассаны сынап та карады. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Алдагы ял көннәргә файдалы матур үтсен. Исән сау булыгыз. Исән сез эфирда хаватырыша. Хаватырышының игнашысы сезнең теләкләрегез буенча. Җыелмалы җиһаз җитештерүче Данил Мастер компаниясе. Тез арада сезгә кирәкле үлчәмдә сыйфатлы шкаф купе ясап бирә. Шкаф купенең эшдә проектын китерү һәм җыеп бирү башлай. Бары тик декабрь аенда гына ДМ Мебель Парулен әйткән чиракта шкаф купегызга өстәмә 25% ташлама белән заказ бирә аласыз. Данил Мастер, Казан Бастан Юрама 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Для тех, кого ждут дома. Для тех, кто привык ждать. И всем, кто не ждет, а дарит радость близким. Новогодний кредит 12% от банка «Восточный». Топшурны игнашысы «Восточный банка». Яхынларын сөйіндірерге иратушылар үшін, яңа ел бәйрәміне елына 12% кредит тәқдім етә. Сізді Қазандағы Тожикизет 15, Пушкин Урамы 54, Зорги 11 бі адреслары бойынша күтіп қалалар. Яндекс Погода сервисы мәгълүматы бойынша, күніне күншығышта бүгілме болы озна қайда қорлы, температура 5 градус салқын. Түніне күншығышта Түбен Кам, Охтаны Шула бұғыда қор күтілі, 5 градус салқын. Түніақта Мензелі, Гержимі Деревскеда біраз қор яуып дәшек, 6 градусқа қадар салқын күтілі. Түні күн батышта орша көкмара болташта шулай оқарлы, температура 5 градус суық. Күні күн батышта Бұлғар, Бош, Өпрәлі қор бұл ықтимал 2 градус салқын. Өзекте Шестай, Нұрлы, Тоқсубайда синоптиклар қор вағда еді. 5 градусқа қадар салқын болашақ. Олды өкінерді хауа тұрышынан нық өзгерішілер көтілмей. Иғтибар қозында тоғын бір Луидор ғаз автобузегі ашылды. Ғаз автомобилін үлекігі бәйгі сотабаларға ашығыз. Ғашық ұрамы 7-ші үрд. Телефон 202-38-88. ГАЗ «Луидор» открыл новый автосалон. Успейте купить на выгодных условиях. 0% первоначальный взнос. Ваш ГАЗ на Гашика у нас. Автоцентр ГАЗ «Луидор» Казань. Улица Гашика 7, Сибирский тракт 59. 202-38-88. Яңа елға нәрсә бүләк итәргә белмейсезме? Күкмар сәүдә маркасының заман шәһәр матур ашсу савыт сабасы. Һәрбер идә алыштыргысыз бүләк булыр. Күкмары белән үзегезгә һәм якыннарыгызга бәйрәм ризыкларының онытылмаслык тәмен бүләк итәрсез. Яңа елны Күкмары белән каршылагыз. Күкмары металл савыт саба заводы Россиядә эртеп куелган Казан аслы алюминий савыт саба җитештерүче әйдә барышы завод. Биредә 400-дән артык төр товар бар. Ябыштырмый торган һәм декоратив катлаулы савыт саба. Туризм белән ял өчен кирәк-ярак, икмәк пешерү өчен савытлар һәм башкалар. Башкалабыз Казанда шулай ук кар көтелә. Температура 2 градустан 4 градуска кадәр салкын. Көн яктан көчле җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 769 мм тәшкил итә. Һаваның шавыштырма шәдемлеге 90%. Җирнең магнит каратанаш. Сезнең өчен тагын бер файдалы мәгълүмат. Бакирова шафаханасы республикада гына түгел, шулай ук бөтен Россиядә дә танылган. Биредә ел саен 17 меңнән артык кеше сәламәтлеген ныгыта. Шифалы үләннәр, искиткеч яхшы климат, тәҗрибәле табиблар һәм кунакчыл хезмәткәрләр сезгә сәламәтлегегезне ныгытырга ярдәм итәр. Наконец-то приехал Бакирова. Райский уголок, Татарстанский, Швейцария. Да, слов нет. Питание чудо, шведский стол. Комфортные переходы. Мацеста и грязи делают чудеса. Бакирова. Наш санаторий.